Шамил Закиров исемендәге 19-нчы төбәк ара Идел йорт театр коллективлары бәйгесенең 2019 елга Гран-при дәрәҗәсенә һәм Татарстан Республикасы Президентыннан 1 миллион сум күләмендә акчалата премияга Таши Гыйззәт әсәре буенча сәхнәләштерелгән Кыю кызлар спектакле өчен Сарман районы мәдәният йорты халык театры лаек дип табылды. Режиссер Алина Галиева. Сәхнәгә Сарман муниципаль районы башлыгы Хөснуллин Фәрит Мөнәвир булыр һәм Сарман халык театры режиссеры Алина Галиеваны чакырабыз. Бик зур рәхмәт. Алина, сүз әйтәсе килсә, тәкъдим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле тамашачылар, мәртәбәле жюри әгъзалары. Мин бик зур рәхмәт итәсем килә. Шундай мөмкинлекләр тудырган өчен президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка, бу бәйгене оештыручыларга, мәртәбәле жюри әгъзаларына, инде безнең өчен бик зур шатлык бүген җиңүче булу беренчедән, һәм безнең өчен бик зур горурлык безнең халык театрының шушы бөек сәхнәдә чыгыш ясавы. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Котлыйбыз сезне.